Исәнмесез, эфирда пәнжешәмбе көн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кой бер темалар турында кыскача. Үз авылларынан чыкмыйча медицина тикшерү уза алалар. Мобиль поликлиникасы кайларда эшли. Бердәмлектә көч Чаллыдан хәрби частьларга чираттагы гуманитар йөк җибәрелде. Хәтта республиканың иң ерак торак пунктларында яшәүчеләр дә үз авылларыннан чыкмыйча медицина тикшерү уза алалар. 5-нче санлы шәһәр хастаханәсенең мобиль поликлиникасы республиканың 5 күчмә комплексының берсе. Хәзер ул Менделеевск районының бер авылында урнашкан. Мобиль поликлиника дәвамлы һәм актив тормыш милли проект кысаларында эшли. Күчмә комплексның эше нинди белгечләрне узарга мөмкин булуы, табибларны халык ничек каршы алу турында алдагы минутларда сөйләрбез. Здравствуйте. Здравствуйте. Рәмзия Зиннатуллина үзен борчыган авыртулар турында Чаллының 5-нче шәһәр хастаханәсе кардиологына сөйли. Пациентның сүзләренә караганда, ул табибларның авылга үзләре килүенә бик шат. Хәзер халык медицина тикшерүен уза ала, барысының да больницага бару мөмкинлеге юк. Мин бик рәхмәтле врачларга да бик әйбәт карыйлар, бик ягымлы сөйләшәләр врачлар бөтенсе дә. Мин шат, миңа бик күп дарулар бирделәр менә, уколлар. Рәхәтләнеп мин лечениялар алачакмын. Автобуслар безнең авылдан шәһәргә йөрмиләр. Шәһәргә бару өчен бик читен безгә. Шуның өчен монда килергә бик җайлы булды. Мобиль поликлиника пациентлары гинеколог, кардиолог, травматолог һәм башка күп кенә белгечләрдә медицина тикшерү уза ала. Тыныч, чиратсыз, табиблар үзен турында кайгыртырга чакыра, чөнки башлангыч стадияда ачыкланган авыруны дәвалау җиңелрәк. Мобиль поликлиника кабул итүне ял көннәреннән тыш көн саен алып бара. Күчмә поликлиника көн саен эшли, ял көннәре генә ял итәбез. Мин кардиолог табиб, пациентларны карыйм, монда кардиограмма үткәрәбез, УЗИ үткәрәбез, кан алабыз. Шулай ук башка специалистларда пациентларны карыйлар. Менделеевск районында яшәүчеләр сөйләвенчә, алар табиблар килүен көткәннәр. Башта фельдшер-акушерлык пунктында пациентлар анкета тутыралар, терапевтка керәләр, шунда ук кан тапшыралар. Чаллыдан килгән врачларны бик көтеп алдылар инде безнең авылдан. Кайчан килә дип. Аннары бүтән профиль буенча врачлар бар, бик ышыяларга. Кирип чыккачтында бик сөенәләр, бик яхшы карадылар дип, бик шундый канәгать булып калалар. Врачлар килгәчтен безгә бик рәхәт, удобно, монда якын. Без сөенеп төшәбез монда. Аларга бик зур рәхмәт килгәннәре өчен. Мобиль поликлиника күчмә комплексы ел башыннан 8 меңгә якын пациентны караган, 10,514 лаборатор һәм инструменталь тикшерү уздырган. Табиблар Тукай, Мензеле, Алабуга, Октаныш, Мензеле, Әгерҗе, Менделеевск районнарына барган. Ә инде декабрьдә табиблар Түбән Кама районында пациентлар кабул итә башлаячак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бердәмлектә көч Чаллыдан шефлыкка алынган хәрби частьларга СВО зонасына гомуми суммасы 31 миллион сумнан артык булган 53 тоннадан артык гуманитар йөк җибәрелде. Тантаналы чарада Россия Дәүләт Думасы депутаты, шәһәр мэрын урынбасары, КАМАЗ генераль директорының беренче урынбасары, компания җитәкчеләре һәм хезмәткәрләре катнашты. Сугышчылар өчен нәрсәләр озатылганын алга таба сөйләрбез. Автогигант махсус хәрби операцияның беренче көннәреннән үк хәрби хезмәткәрләргә, хәрби частьләргә һәм Россиянең яңа субъектлары халкына ярдәм итүдә актив катнаша. 3 ел эчендә компания гомуми суммасы 1 миллиард сумнан артык булган 23 гуманитар ярдәм конвоен җибәргән. Чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җибәрүдә Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагугина да катнашты. Мама героя нашего земляка Сергея Чебнева Ольга Константиновна. И она в первую очередь прям поручила, сказала: передай, пожалуйста, привет и поклон камазовцам за их добрые сердца. У нас одна большая цель – победа. Только победа во имя мира, во имя света, во имя независимости и величия нашей Родины. Я верю, что так и будет, обязательно так и будет. И сегодняшним днем мы приближаем эту победу.
Гуманитар ярдәмнең чираттагысына жиңел автомобиль, радиоэлектрон көрәш системалары, автозапчастлар һәм йөк техникасы өчен тәгәрмәчләр, тепловизоры булган квадрокоптерлар, маскировка челтәрләре, мониторинг җайланмалары, төзелеш материаллары, шире буру җайланмалары, радиаторлар һәм башкалар кергән. Шулай ук сугышчыларга туганнарыннан һәм якыннарыннан посылкалар һәм хатлар тапшырдылар. Я считаю, нашим коллегам, друзьям, которые на фронте, очень важна вот эта поддержка, сопричастность, что мы помним, заботимся и в некоторой форме даже неформально делаем это. Это показывает наше единство. Если мы едины, то мы непобедимы. Если мы в единстве, то мы победим. С победой, победа будет за нами. Шәһәрдә читтә калмый. За весь период уже отправлено более 1500 тонн гуманитарного груза. Это и продовольствие, это и вся необходимая техника, которая так нужна нашим ребятам на передовой. И это наша святая обязанность – помогать тем, кто сегодня порой ценой своей жизни защищает нас с вами, защищает нашу Родину, наших детей и наше будущее. Гадәттәгечә гуманитар ярдәм алучылар булып автогигант астында шефлыкта булган 3 хәрби часть, шулай ук хәрби кыр госпитале булачак. КамАЗларның актив катнашында җыелган гуманитар йөк турыдан-туры полк командирлары сугышчыларның үзләренең үтенече буенча формалаштырылган һәм хәрби частьләрнең ихтыяҗларын исәпкә алып тупланган. Лилия Гатина, яңалыклар. Оякларга гына түгел, тәнгә дә җылы һәм уңайлы. Йоршалыда Беларус аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмәсе эшен дәвам итә. Уңайлылык модельләрнең төрлелеге һәм бәя белән сыйфатның идеаль нисбәте. Өстәвенә кибеттә яңа көзге коллекция. Ашыгыгыз, күргәзмә Муса Җәлил проспекты 55Б, Үзәк-Рәд, Сәүдә үзәге, элегеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Зур көзге коллекция беркемне дә битараф калдырмаячак. Иң мөһиме ул сыйфат, Беларус сыйфаты. Аякка бик уңайлы. Менә кемнең инде плоскостопие аякларында сөякләре чыгып тора, киңәеп китә, шундый йомшак табан аслары бик әйбәт, уңайлы дип әйтергә. Уңайлы көзгә, язгы аяк киеме сайларык. Күргәзмә ассортиментында хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә йөзләгән модель, төрле үлчәмгә, классик һәм стандарт булмаган төсләрдә һәм төрле аяклар өчен исәпләнгән. Данная модель имеет небольшой широкий каблук, что позволяет снять нагрузку и предотвратить отекание голеностопного сустава. Вся подошва обуви вулканизирована, благодаря чему ваши ноги всегда будут сухими в любую погоду. Специальная пропитка для кожи позволит оставаться вашей обуви в первозданном виде всегда. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый. Моннан тыш бирдә термо кием дә сатып алырга мөмкин. Беларус аяк киеме ярминкәсен Муса Җәлил проспекты 55Б, Үзәк-Рәд Сәүдә үзәге, элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Камчатка иң тәмле, затлы диңгез ризыклары буларак билгеле. Балыкның затлы сортларын яки чын кызыл улдыкны татып карау өчен ерак көнчыгышка очу мәҗбүри түгел. Барысында Йоршалыга турыдан-туры Камчаткадан алып килгәннәр. Диңгез бүләкләрен Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда 32-нче комплексы янында алырга мөмкин. Ярминкә күргәзмәдә Камчатканың 20дән артык затлы балык төре тәкъдим ителгән. Бу яңа тотылган балык ул тотылганнан соң ук туңдырыла. Тәме һәм сыйфаты саклана. Чавычи шауларның иң яраткан балыгы. Аның ите сусыл, майлы, авызда эреп тора диярлек. Дальневосточный дикий лосось полезный своими великолепными качествами, такими как большое содержание омега, аминокислоты для любого возраста. Взрослые, дети, это очень вкусно. Кижич, горбуша, нерка, кита, лосось, акбалык, алабуга, кальмар, палтус, сельдь, скумбрия, корюшка да бик тәмле күренә. Балыклар табигый яшәү тирлегендә тотылган, нәкъ менә шуңа күрә ул искиткеч тәмле һәм файдалы. Балыкта витаминнар һәм минераллар күп. Мы покупаем каждый раз, как приезжают они сюда. Берем постоянно икру, чавычу. Я вот эту белорыбицу беру. Вкусную. Нравится. Бутерброд делаем просто так. Очень вкусно. Монда һәркем үзенә ошаган балыкны таба алачак. Камчатканың визит картасы булып кызыл уылдык тора. Аз тозлы, ире бөртекле, консерватларсыз һәм эшкәртелмәгән. Тәмле сатып алулар өчен 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга килегез.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Межгород поездки или доставка. Качай приложение Тек-Транспорт. Бронируй поездки в режиме онлайн. Однозначно оценишь понятный дизайн. Быстро, комфортно и в любой день. Поездки межгород доступны всем. Звездочка 701, если транспорт необходим.